Хәерле көн, Татарстан! Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар! Бүген 12 апрель сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәрбер тамашачыга атна дәвамына җитәрлек күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кереп калган, алдагы минутта шул турыда кыскача булыр. 1961 елның уникенче апрелендә тарихта беренче тапкыр кеше космоска оча. Советлар Союзы гражданины Юрий Алексеевич Гагарин Җир тирәли 108 минут очканнан соң уңышлы гына әйләнеп кайта. Бүген, уникенче апрель көнне Халыкара авиация һәм космонавтика көнен билгеләп үтәләр. Князь Александр Невский гаскәрләре Чудское күлендә немецларны тар-мар итәләр. Уникенче апрельдәге бәрелеш илебезнең тарихына Россия хәрби даны көне буларак кереп калган. Бүген халыкара тешләр күрү көне. Аның үзенчәлеге, тешләрне алдан юрап куеп, йокларга яту. Менә нәкъ шул вакытта юраганың юш килергә тиеш тә инде. Тапшыруыбызны халык язучысы Рабит Батулла дәвам итеп, 30 нчы елларда һәлак булган татар язучыларының аянычлы язмышлары турында сөйләр. Исән-саулармысыз, хөрмәтле туганнар! Менә без тагын очраштык. Без Татар йөзе дигән тапшыруыбызны дәвам итәбез. Менә бу Совет Татарстаны язучылары дигән китап. Монда бик күп язучыларның һәлакәте турында сүз бара. 37 нче, 38 нче, 30 нчы елларда һәлак булган язучылар, татар язучылары. Сугышта һәлак булган, сугышта катнашмаган татар язучысы булмый. Гомәр Гали. Гомәр Гали нуленче елны туган, 54 нче елны төрмәдә үлә. Ике тапкыр алалар аны. Бер гаепсезгә Гомәр Гали бик әче тәнкыйтьче була, тугры тәнкыйтьче була. Дошманнары күп булгандыр, күрәсең. Аны, аны име бандитлар белән бергә җабалар һәм бер криминал авторитет аны балта чабып, башына балта чабып һәлак итә. Аның хатыны Хәрирә ханым да төрмәдә утыра. Бик озак еллар төрмәдә утырып, ике аяксыз кайта. Мин аның белән күрешеп сөйләштем. Ул да репрессия корбаны. Махмуд Галәү 38 елны атып үтерелә. Романчы. Берничә роман калдырган кеше. Мәхмүт Галәү дә нахак утыра, әләкләү буенча утыра төрмәдә. Һәм аның башына җитәләр 38 нче елда. Мансур Гаяз дигән язучы сугышта һәлак була 43 нче елда. Шулай иттереп, име бик күп инде Муса Җәлилне, монда Муса Җәлил дә бар. Салих Батталның туганы, туганы да бар. Теге башын балта белән чабып үтерәләр аның энесен. Муса Җәлил дә имперский судта аңа башын чабып өзәргә боерыла. Менә шулай иттереп, бөтенесен дә санап торып булмый инде. Инде Тинчурин монда име, фаҗигале язмыш белән үлә. Такташның хәле дә чынлыкта бик фаҗигале була. Аны төрмәгә алмыйлар, ул 30 яшьтә үлеп котыла. 30 яшьтә. Әгәр дә ул инде 37 нче елга килеп җиткән булса, мин Такташны күз алдына китерә алмас идем. Аның дошманнары бик күп, чөнки ул бик популяр шагыйрь буларак. Нәкый Исәнбәт, Гадел Кутуйлар бик популяр булалар. Аларның дошманнары күп булалар, барысын да төрмәгә ябалар. Гадел Кутуй да төрмәдә утыра. Нәкый Исәнбәт тә төрмәдә утыра. Гадел Кутуй инде чыдый алмагач, име, гариза биреп, биреп сугышка китә, шунда һәлак булып кала, Польша җире ндә ята ул име. Менә шушындый фаҗигале язмышлар. Инде Аллам сакласын, киләчәктә илгә мондый афәт килә күрмәсен иде. Дип без тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Исән сау калыгыз. Без туры эфирда эшлибез. Барыгызга да хәерле, матур көннәр теләп дәвам итәбез. Дини җырлар, нәшидләр башкаручы Ильяс Халиков җыр аша кешеләргә хак дин юлын эзләп табуда булышлык күрсәтүне үзенә максат итеп куйган. Ильяс бүген студиябезнең кунагы һәм үзенең дингә килү юлы турында үзеннән сөйләтик әле. Хәерле көн, исәнмесез, Ильяс әфәнде. Хәерле көн, Татарстан, әссәламү алейкум, исәнмесез. Сез автор-башкаручы, педагогика фәннәре кандидаты һәм шул ук вакытта Минбар татар дини театрының җитәкчесе. Менә бу театрның оешу тарихы ничек булды, Ильяс әфәнде? Һәм инде тамашачыга нинди спектакльләр тәкъдим итеп өлгердегез? Дөресен әйткәндә, бу театрның барлыкка килүе 2011 елларга барып тоташа. Чөнки ул вакытта әле хәтерләсәгез, менә безнең дини җырлар башкарып йөргән вакыт иде. Ә халыкка бит инде бары ничек тә тамаша кирәк, шоу ясарга кирәк, аннан соң инде кешене кызыксындырырга кирәк. Әгәр дә без 2 сәгать буе мөнәҗәт кенә җырласак, ул бит халыкны ялыктыра. Шуңа күрә дә инде менә без шушындый юлны юлны сайладык. Мин, мин әйтәм, ни өчен, мин әйтәм, татар эстрада театры бар, мәсәлән, Мунча ташы театры бар, драма театры бар, э, башка төрле театрлар бар. Ә ни өчен, мин әйтәм, татар дини театр булырга тиеш түгел. Бу татар дини театры аркылы инде без үзебезчә менә халыкка дини мәгълүматны үзебезнең гореф-гадәтләребезгә таянып, рухи әхлакый кыйммәтне аңлатуны үз өстебезгә алдык инде. Аллага шөкер, менә 2011 елдан э, барлыкка килеп инде 2013-тә без Татарстан буйлап гастроль ясадык. Э, Яклыкка илтсен юллар исемле театрлаштырган концертыбызны куйдык беренчесен. Аннан соң инде халыкка әле без аны аңлаттык, менә болай да үткәреп була дип э, тамашаларны. Аннан соң инде икенчесе булды Болгар җилләр исә дигән э, программа булды. Ансы инде Идел Болгарстанында ислам динен кабул итүне күзаллап ясалган тарихи театраль концерт иде. Ә өченчесе инде менә Мәдрәсә белем чишмәсе исемле театральләштергән концерт. Анысы узган елны куйдык, Аллага шөкер. Ни өчен менә бу э, театрны барлыкка китерү безгә э, насыйп булды? Аллага шөкер, менә теге үземнең диссертациямне язган вакытта да минем инде рухи әхлакый кыйммәтләрне э, күзаллап, яшьләрне тәрбияләү мәсьәләсендә диссертация яклаган идем. Шуның инде башта теориясен ясаган булсам инде, һәм менә практикасына ирештек инде. Аллага шөкер, теге без дөресен генә әйткәндә, менә бу театр аша, менә бу спектакльләребез аша, э, эстрада эстрада концертлары гына түгел, безнең бит әле менә шушы мондый э, әби-бабайлардан калган гореф-гадәтләр, э, дини тәрбия һәм шул вакытта инде дини аңлатулар безнең бит халкыбызга күп кенә тәрбия орлыкларын бирә. Без аларны онытырга тиеш түгел. Алар хәтта беренче урында торалар. Әйтеп кенә китәсем килә, мәсәлән, безнең бит инде мәдәният йорты дигән сүз бар, әйме, халыкта? Әйе. Мәдәният йорты. Менә мәдәният йорты дигән сүзнең аның килеп чыккан чыгуы ул безнең мәдәният дигән сүздән барлыкка килгән. Ә мәдәният дигән сүз ул мәдәният дигән сүзнең тамыры ул Мәдинә шәһәрен аңлата. Мәдинә мәдәният. Ни өчен Мәдинә? Ә Мәдинә дигән сүз ул Мәдинә шәһәрендә булган халыкның холкы бик тыныч булган. Шуңа күрә дә менә татар халкы бәлки белмәскә мөмкин әле. Бу мәдәният э, йорты дигән сүзнең менә безне мәдәниятка, әхлакка, тәрбиягә алып бара торган йорт булганын. Чөнки аны культура йорты дип әйтәләр. Культура йорты бит рус теленнән кергән. Ә мәдәният йорты менә дини тәгълиматны һәм шул вакытта дөрес яшәү рәвешен алып баручы йорт булырга тиеш. Кызганычка каршы хәзер инде күрәсез, теге эстрадада төрле-төрле юллар бар. Дискотека форматлары бар, э, классик формат бар бит инде. Менә дини форматны әле алып бару, минемчә, ул әле башланып кына китте. Менә бу әйе театр оештыруыгыз, бу бик матур күренеш. Э, юлны һәр кеше үзе сайлап ала бит инде, Ильяс әфәнде. Менә бер әңгәмәдә сез болай дип әйткән идегез. Татар халкы дини рухтагы җырларга әле әзерләнеп кенә бара. Ислам динен кабул итүгә менә без быел 1100 елны уздырырга җыенабыз. Ә халкыбыз әле һаман да әзер түгел. Ничек моны аңлатырга кирәк икән? Э, чөнки безнең татар халкы менә 70 ел бит инде үзегез беләсез, э, дини э, мәгълүматсыз бар яшәде. Әйтеп кенә китәсем килә, өлкән буын апа-абыйларыбызга, мәсәлән, никахны укыганнар мич артында күбесенә. Яшерен килеш. Гаетләрне укыганнар урамда яки зират кырыйларында, яки бер өйгә кереп. Бик яшерен булган. Кеше бит инде барыбер менә шушы әхлак, әдәп тәрбиясе, менә ул совет заманындагы тәрбия сеңеп калган. Һәм менә әкренләп-әкренләп, менә 2000 нче елларда хәтерләсәгез, безнең барлыкка килде хәләл э, бәйрәмнәр форматы, әйме? Әле аракысыз, харамсыз формат. Аннан соң барлыкка килде теге хәләл э, киемнәр, мәсәлән, хатын-кызларга яулыклар кибете барлыкка килде бит инде. Менә хәләл рестораннар, банкетлар барлыкка килде. Алар әле берсе дә юк иде. Дөресен әйткәндә, менә бу әкренләп без кайтабыз, үзебезнең э, ияләнәбез. Хәтта менә э, гафу итегез инде сорыйм, менә хәләл колбаса дигән әйберне 99 нчы елны сөйләсәң кешегә, ничек инде колбаса хәләл булырга мөмкин икән дип әйтерләр иде. Ә хәзер хәләл колбасага әйләнеп беттек. Гадәти күренешкә әйләнде. Чыннан да, әйе. Э, апрель ае ул Тукай ае, шулай бит инде безнең бөек шагыйребез. Сез автор башкаручы булсагыз да, менә аның иҗатына шулай ук мөрәҗәгать иткәнсез һәм Тукайның Кадер кичәсе дигән э, шигыренә матур гына бер җыр иҗат иткәнсез. Ни өчен Тукай сезне битараф калдырмады? Э, Габдулла Тукай дөресен әйткәндә бит инде ул бик күренекле э, шәхес. Э, аның узган елны бит әле 125 еллык юбилее да булды. Кадер киче дигән аның шигыре ул ул безнең Кадер кич дигән сүрәнең тәфсире буларак та бара. Ягъни инде шагыйрь аны тәфсир буларак тәкъдим итә халыкка үз заманында. Һәм менә күп кенә хәзрәтләребез, имамнарыбыз әйтәләр, менә моны да ятлаган кеше ди, бу тәфсир, бу тәфсирне аңлаган кеше ди, э, ул ди, шул инна әнзәлнәһу фи ләйләтил кадр дигән сүзләр белән башланып китә инде ул безнең э, менә бу сүрә. Ул ди шушы сүрәнең ди тәфсирен яттан аңлаган шикелле була ди. Шуңа күрә дә менә мин дини җыр җырлаган вакытта инде Алла рәхмәте мин э, аңладым, әйтәм моны халыкка тәкъдим итсәк, без инде инна әнзәлнәһу фи ләйләтил кадр дигән Кадр сүрәсенең тәфсирен аңлатачакбыз икән дип. Ягъни миңа да савап була аңлаткан кешегә, аны ятлаган кешегә дә савап була. Шуңа күрә дә инде э, әле Габдулла Тукайның бит күп кенә шигырьләре күбесе дини. Әйе. Мәсәлән, Туган тел шигыре э, дүртенче куплеты. И, э, и туган тел синдә булган, иң элек кылган догам, ярлыкагыл дип үземне, әткәм, әнкәмне ходам дигән шигырь юллары бар. Аның менә карасаң тәрҗемә итеп, ул бер догага туры килә. Мәсәлән, Аллаһумма фирли ва ли валидәйя ва лил муъминина яума якумул хисаб. Ягъни, менә бу доганы әгәр дә без тәрҗемә итәбез килә икән, Тукайның иҗатына мөрәҗәгать итәбез. Ул дүртенче куплеты. Шуңа күрә дә менә бу Кадер киче дигән э, җыр э, аша инде безнең яшьләребезне бигрәк тә э, тәрбияләргә насыйп булсын иде шушы Тукай иҗаты буенча. Сезнең сүздән тагын менә тормышны дөрес алып бару дигән төшенчә турында әйтәсез сез шулай ук бер әңгәмәдә. Ә тормышны дөрес алып бару ул менә сезнең күзлектән чыгып нәрсәне аңлата? Безнең э, менә дини тәгълиматларга таянган вакытта да һәм инде күп кенә э, психологлар һәм күп кенә галимнәребез аңлатуы буенча, хәтта Америкада бит инде үткәргәннәр э, эксперимент, иң яхшы дөньяда, иң планетада иң яхшы кеше кем дип. Анда булган инде Ньютон да булган, анда башка-башка галимнәр дә булган. Теге күп күп кенә шәхесләр инде бөтен галимнәр һәм шулар арасыннан иң беренче урынга чыккан пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Безнең пәйгамбәребез беренче урынга чыккан. Аны яңадан кабатлап караганнар, яңадан ул чыккан. Тагын кабатлаганнар, тагын ул чыккан. Нәрсә әйтәсем килә? Менә безнең э, шундый әзрәк кенә кимчелегебез бар татар халкында. Э, без э, һәрвакытта эшне эшләгән вакытта пәйгамбәребез болай эшләде микән дигән сорауны куймыйбыз үзебезгә. Мәсәлән, карале, пәйгамбәребез мондый вакытта нишләде икән? Аның мондый мондый вакытта ул нинди эшләр башкарды икән дип. Менә дини тормышта яшәгән кеше, әгәр дә пәйгамбәребез сөннәт тумыйча яши икән, ул инде дөрес яшәгән булып чыга. Без татар халкы әлбәттә ислам динен 1100 ел элек рәсми рәвештә кабул ителгән халык буларак аңлатып китәсем килә, без аны бернинди авырлыксыз кабул итеп алганбыз. Мәсәлән, кайбер җирләрдә бит сугыш белән кабул итеп алганнар, ә безнең болгар бабайларыбыз сугышсыз кабул итеп алганнар. Үз теләкләре белән, үз ниятләре белән. Хәтта теге Ибн Фадлан каршы килгән вакытта елганың бер ягында безнең безнең галимнәребез, безнең инде хәзрәтләребез аны тәкбир белән каршылаганнар. Ягъни ул инде дөресен әйткәндә 922 елда, елда гына түгел, хәтта пәйгамбәребездән киткән сәхабәләр инде монда динләп килгән булалар. Шуңа күрә дә менә без менә бу традицияләрне, гореф-гадәтләрне саклап калабыз икән, яшьләребезгә аңлата алабыз икән, димәк, без инде дөрес яшәү рәвешен алып бара алабыз. Бик матур. Шундый рәхәт сезнең белән сөйләшеп утырулар. Рәхмәт сезгә. Өстәлдә күрәм мин менә матур гына шундый бер җайланма дип әйтимме соң инде, мин бар. Бу сезнең театрның символы. Бер дип уйлыйм. Ага. Бу безнең инде Мөнбәр э, театрының символы. Мөнбәр ул, дөресен әйткәндә, хәзрәтләрнең, муллаларның менә монда чыгып басып, вәгазь сөйли торган урыны. Ягъни менә безнең Мөнбәр театры ул халыкка Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сүзләрен аңлатып бирү. Шуңа күрә дә исемен алдык инде Мөнбәр дип. Әлбәттә, монда үзебезнең исемне дә куярга була иде инде, теге Ильяс татар дини театры дип. Ә Мөнбәр театры инде ул универсаль. Шуңа күрә дә менә бу Мөнбәр татар дини театры, аның инде мин инде сезгә бүләк итеп бирәсем килә ГТРК Татарстан каналына. Анда матур шундый матур сүзләр язылган менә безнең артына. Әй адәм баласы, кыл син яхшы гамәл, дөреслектә яхшы гамәл ул җәннәтнең ачкычы һәм ул сине җәннәткә илтәчәк. Бу хәдис шәриф. Шуңа күрә дә Эльза ханым бу сезгә э, Бик зур рәхмәт сезгә. сезгә Бик зур рәхмәт. Символын. Бик матур. Э, киләчәктә дә менә э, үзебезнең халкыбызны Рамазан айларында гына түгел, башка вакытларда да менә шушы матур, күркәм рухи әхлак кыйммәтләр белән тәрбияләргә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Ильяс әфәнде, һәм инде э, Рамазан айлары бара, ураза. Э, сез иҗат иткән бик матур бер җыр белән тәмамлыйсыбыз килә. Сезгә сабырлык телибез. Матур эшегездә шушылай уңышлар юлдаш булсын һәрвакытта да. Исән-имин булыгыз. Амин, бик зур рәхмәт сезгә, Алла рәхмәт яусын. Киләсе очрашуларга кадәр. Шулай булсын. Сәлам. Бүгенгә менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Алда әле сезне бик матур бер җыр көтә. Исән-имин булыгыз. Әти, авыз ачарга вакыт җиттеме әле? Хәзер, улым, хәзер. Кояш байый да, пәрдәләрне ябабыз да, азан әйтәбез дә, авыз ачабыз. Иншалла. Аллаһу әкбәр.